Зәйге эшлекле визит белән Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин килде. Эш сәфәре барышында ул якты Коңгыз балалар бакчасында баручы капиталь төзекләндерү эшләре белән танышты. 52 ел элек төзелгән бакча мәгариф объектларын капиталь төзекләндерү республика программасы буенча яңартылды. Хәзерге көндә исә бинаны тышкы яктан заманчалаштыру эше бара. Айдар Метшинны Эчке эшләр бүлегенең административ бинасындагы төзелеш эшләре барышы белән дә таныштырдылар. Проще сказать, все кроме ГАИ. Да. ГАИ у нас отдельное здание, потому что не требуется территория для осмотра транспортных средств. А прокуратура... Они отдельно у нас. Биредә вакытлыча тоту изоляторы корпусы да булдырылган, эш заманча таләпләр нигезендә федераль бюджет исәбеннән башкарыла. Төзелеш барышы белән танышудан тыш, депутат белән Эчке эшләр бүлегендә кадрлар мәсьәләсе буенча да сөйләштеләр. Эш сәфәре вакытында шулай ук Айдар Метшин шәһәребезнең 4-нче микрорайонында төзелеп килүче 24 фатирлы йортны да карады. Тут у нас по градостроительному плану 12 таких домов предусмотрено. При необходимости даже, значит, садик даже предусмотрен здесь, если как таковой необходимость будет. Это город, да? Это город. Йорт социаль ипотека программасы буенча 2019 елда төзелә башлады. Быел аны исә файдалануга тапшыру планга куелган. Хәзерге көндә бинаның эчке өлеше җиһазландырыла. Делимся и впечатлениями, и опытом, и рассматриваем те вопросы и перспективы, которые связаны и с последующим периодом 23-го, последующих лет, для того, чтобы вот изо дня в день улучшать качество жизни заинских, в частности, жителей, избирателей. Зәй республикада икътисады яктан көчле район җитәкчелеге дә эшлекле. Шуңа да һәр планлаштырылган эшнең үз вакытында башкарыласына шигем юк, диде ул гомуми бәя биреп. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Зәй хәбәрләре.